Слушай, Джек, ты пробился через доки. Вэл должна быть где-то поблизости. Барыгызга да хайырлы күн достар. Безнең менә шундый серия башында ук күт башланды. Так. Менә шундый күт безнең монда. Аңлатмасыз гелләгечә. Башлыйбыз яңадан. Ты пробился через доки. Вэл должна Доки, оки-доки, ярар, оки-доки. Тегезендә безнең тагын бер ал басты. Камыр батыр. Безнең арттан киләме? Алда йөриме? Итегезәлсез миңа? Yo, абый, камыр батыр абый, үзең кил монда, яме? Үзең монда кил, һәм, yo, аны мин шартлатмакчы идем бит. Ник дидең син аңа? Оп. Дислокация. Шулайрак. Күзгә күренә башлады менә шу. Әзер дип уйлыйм, тавышы буенча. Бик шундый куркыныч кына тавыш. Кара, идеаль шпагат. Йөрәнегез. Нинди зур һәм көчле булса да, шундый шпагатка утыра беләм. Безгә мондадыр инде. Юк, тегендә бер ишек бар я, башта аны тикшереп карыйк әле. Бәлки анда бер кызыклы әйбер бардыр, бәлки аннан үтеп буладыр. Йөрмик әле анда җирләрдән. Монда ләгеп катып үтеп булды. Видите доктора Трейста? Быстрее! Они идут! Мы постараемся их задержать! Мы его потеряли. Менә бит. Ишек бар. Бу кирәкми әлегә. Юк. Шулай ул. Үстердегез үзегезгә бер проблема. Үзегезгә бөтенләй бер контрольдән чыккач, шулай була. Безгә беләсезме нәрсә кирәк? Безгә күрсәткән туп-тур алга да, ләкин менә шул кирәк безгә. Мәтегнән дә кереп булган. Безгә бара кирәк. Монда. Да оташалар. О! Кіріп жетіп болмады, шулық біздің мұнда машылар. Бізге керек ол пулемет. Теге аңғара келіп жеткенше. Ярар, машылар ақпысын әлі. Что күтіп тұрып мына шулай. Безне әзерәк ләктерде. Ләкин куркыныч түгел, безнең монда аптечка бар. Бик кирәкле әйбер дип уйлыйм, карта бар. Кире карабыз. Монда нәрсәләр бар безнең? Монда безнең бар гранаталар. Ансы да кирәк әйбер. Әтегендә. Монда ишек ватылган. Сүндерик әле. Хәле бетте безнең Джекның. Монда нәрсә? Монда бар булмы? Монда теге каткан ишек. Үтеп була, ләкин ишек ләгеп кала. Ярар. Булса барабыз артка, килгән җиребезгә. Һәм нәрсә эшләргә безгә? Соңгы тапкыр Валерияны күргән урынга барырга. Тагын у журналист кызын күтен коткарырга безгә. Инде ничәнче икенче тапкыр инде бу. Өченче тапкыр инде. Уйны саклады бу як. Глаз на жопу натянул! Прижали в комнате управления. Менә шулай. Шулай да була бит. Ничего не вижу. Яхшы түгел бу эш. Нравится? Шулайрак. Бу шартларга тиеш түгелсең. Сейчас я надеру тебя сзади. Ой. Братым. Шулайрак булсын әле ул, яме? Я слеп. Яхшы бит. Син сукыр, син күрмисең, мин күрәм. Яхшы. Һәм мин монда хәтерлим бер нине.
Бик кызыгай берди. Ар күрсез үзегезден нәрсе икән. Менә ул. Менә бу кызык түгел, минем алдымдан ниндидер шырай. Мындаларны беренчекте китергә ярамый. Булды. Әзер. Мин буларны бик яхшы истә калдырдым, чөнки мин бик тә озак йөрдем вакытында. Мин монда үлә яздым, кая барга белмичә. Карьеры заблокировали проход к лифту, чтобы не допустить прорыв трайгенов. Проберись в комнату охраны и открой двери. Әйткәнемчә вакытында бик тә озак йөрдем мин монда. Буталып адашып сикергәк без монда. Никтер сикерә алмый. Я вынесу тебя. Сикерә алмый. Сикерәла. Я иду за тобой. Тавышлар буенча. Что здесь произошло? Да кіріп болмай. Өстәвенә безнең бәттә монда да кіріп болмай. Ләкин менә монда кіріп була. Что за шум? Идеге зәр. Отведы свинца. Сикеріп килеп җиткәнче безгә. Без менә шулай тик. Тавышлар килә. Менә монда да берне. Что, горяченького захотелось? Нәрсә безнең монда? Получи. Менә бит кемне тавышлар монда. Тагын берәү. Күренмиләр, ләкин мин аны күрәм. Безнең монда нәрсә? Безнең монда ишек ябык. Ярар. Биткәндер дип өметләнәм. Менә моның каны бик яхшы гына шундый эффектлы. Шешерәде монда. Безнең монда нәрсә? Кара. Бу итәлисе. Аларны менә шундый капсулаларда үстерәләр. Бу безнең исә бу безнең камыр батыр абый, ләкин аның кулына гранатомет тоташтырылмаган. Тырнаклары гына бар. Һәм игътибар итегез, ул шундук киемдә. Кием белән бергә үстерәләр. Әйтәләр бит урысларда күлмәктә тугансың дип, родился в рубашке дип. Булар да шуның кебек, ләкин булар итек һәм штанда тугылар. Аларны шулай үтереп булмый да. Хатпаулы үтергә. Китәләр. Үзең килерсең. Бәлки. Кирп тайда анда чөнки тагын берсе бар. Кая икәнен белеп үтереп, менә ник мин гранатаны үзгәртә алмыйм, Үзгәртә алам икән. Шулайрак. Әйдәле. Хәзер ул кекрәйеп катты, яхшы. Шулайрак та була бит аны. Менә тагын берәү. Бында тагын итек һәм штанда. Моның да кулына берәр дә тоташтырылмаган бугай. Безнең монда су мәле, су тавышлары чыга. Бу үзенчә су дип ясалгандыр инде. Ләкин бер дә ошамаган бу. Пардан теге парга ашага бу. Пар аша караганда шулай яки кызуай бердән күтәрелә бит шундый. Оттым инде нәрсә дип аталган. Яра карадык, киттек. Булды. Монда ничек үстергәннәрен аңладык. Менә шундый зур-зур капсулаларда үстерәләр аларны, менә шундый инкубаторларда. Хочешь еще, да? Тагын берне сезгә. Сейчас я надеру тебе задницу. Шулайдыр. Кекрәйдеңме, юкмы? Син теге якка карасаң, мин бит бу якта, син әллә аңрайдыңмы? Чиге душманыңа син артың белән басасың, Сейчас я надеру тебе задницу. Йой, мин монда барасым килмәй. Разы ишеге ятканбыз. Беркемдә юкмы? Менә бу
нәрсе деп аталмайды. Қойдар мұнда іске қарап тұрайын. Нендер қызық сындыра тұрған бір әйбір болғандыр бәлкім. Оға деген бір техник, яки биолог, кім білген бұны нәрсе екен. Құллары үшінде зор перчаткада. Демек, бұл теге инкубаторда эшләүче, шул албастыларны караучы бір нейні мына эшләүче биолог. Надеюсь, это был последний переключатель. Әйе. Бізге бараға керек. Туп-туры алға күрсәткән күрсәтуін. Ләкин минем Обломись! шулук бирим. Туп-туры алға күрсәткән. Сезгә булышты мәзәрәк яма. Ләкин сез миңа тимәгез. Biz mında bulduk. Şulayrak. Biz tağın şul orunga keldik. Biz tağın şunda çıktık indi. Mıya şolmay. Usundırıga gerek. Çünkü bizi göreler. Aha, demek biz mında bulmaganbız ayma. Çünkü mında bir sen kalgan. Seni. Yarar. Dubl 2'yim. Хочешь еще? Qo'yam bo'lsin endi mana qo'yam boshlaymiz. Брать задницы! Молись, пока есть время. Эй, друг, ты жив? Хочешь еще? Стоять! Mana shular. Hozir deb o'ylayman bularning buttunisida menda biz endi 3 granatni jibarak. Biz tag'in shunda iskitkich pozada o'lgan. Boshini tebib o'tirganga o'xshagan. Yarar. Biz organ bizning. Bizda qizlarning fotoga nelar tushgan ko'p. Надеюсь, Фотосессия, это был да. последний переключатель. Hozir biz bilamiz qo'yda borgan ekan, ham biz Shoma bilan bilamiz kimning qo'yda ekan. Стрелю, как собака! Menga otasi ismini nomlam. Yarar, to'ydiq. Bizga bunda tugul. Bizga bunda da tugul. Ortimizda kimdir bizning yuri bo'lay. Ham shundoq mana bunda bir granata. Bir sedir. Hamma yoqni keltirmasga, Yo'q. Tur shundog'ina. Bunda yo'q ekan tog'am. Doktor bizni ko'raylar degan tomga o'tira. Indikator yonib tura. Men anlamam nega ekan. Bo'ldi bu. Bo'ldi. O'yinni saqladi bek yaxshi. Haybat. Iskasqa, stekasqa. Qurollar mana buni keri qurib qo'yalsin, yami? Bik foydali bir bu, lekin patronlarni bik tez bitirar, shunga men hali kelegani qo'llanib turmayman. Yo'q. Bundan oynayman. Bizga to'p-to'g'ri olg'a ko'rsatgan. Bundadir u balki mumkin to'ydi. Uyimda da saqladi, o'tirdim. Tag'in shunday qiziq pozalar. Aybat. Я тебя уделаю! Aybatansi. Ты слышишь? Mana shulayroq. Sugunalarda hali qarasa. Barqiray. Gil o'zining iskitmali sugunulari bilan butun dunyoga taniq. Asa men bilan 3-farqarayda ol butunlaydi. Iskitmali sugunular qo'llanilgan. Men bilmayman nechagani senzura aşağı o'tkazganlardir. Сдавайся, приятель! Siz so'g'ishasiz bunda bir kimga ko'rinishigina o'tdimiymish. Shulay bo'la qarab tursang deganday. Хочешь еще? Сейчас получишь! Mening politikada bilasiz. Ichkiroq ishlar ekan. Bular bundan bek patron taqalar. Bularni olsak aymi? Mana bularni olsak qarib biz bunda turgan tegish bo'lashaqmiz, chunki bunda kele boshlar bek ko'p olmasdilar. Tushib ketishib bir qanday.
Sıdaştık. Aybet. Я иду за тобой. Sikirge tek yerik bilmedik mi ha? Selam. Selam. Разнесу тебя в колонну. Bir-birisini atalar bu kaybolar ayı mı? Siz kim katasısın? Ben anlamıyorum. Tek. Anlaşıldı ha. Bunlar bir kat sikireler. Anlaşıldı bitirmedi bitirip. Ule kelip sikirgen deyip duram. Işık alıp şöyle sikirip şunu büyüklükten düşüp ulmiler. Çünkü biz menamada büyüklükten sikirip düşsek şunu kotabız. Bizge barga kerek, bizge barga. Bizge telesen de şırakta da osqa düşürge kerek. Bunda olga barga ишиклери yok. Я застрял. Дойл, мысли есть? Путь к Вэл, похоже, закрыт. Попробуй найти способ затопить помещение с мутагенной камерой и проплыть в другую секцию. Затопить помещение? Надеюсь, ты знаешь, о чем говоришь, Дойл? Bizim bunda mutagen kamerası bölmesi. Bizge bunu batırga kerek suğa. Окей. Аміне. Получилось. Отлично. Qarағы suyunчик тез болса bizge barga kerek. Mana bu teshik bo'lg'ay bizning. Biz batamiz nikdir, men anglamayman. Kishi bitta batmay, yuza bilan turgan kishi batmasga tegish u. Hop, bizning bunda bir tegish. Yo'q. Men azroq qolashdim. Ham o'yinidanim. Shu tileski yasagan. Tileski kreyib duruzlayam. Bunda. Mana bit. Bu tenşe birinci kitap olmuyor. İyiydi. Yaşagan bulgan deyim. Bir kishi Kruger ismli ham aning boshi ishlamagan deyim. Ham o'ylab chiqargan dey mutagen. Ani qo'llangan dey ol maymunlarda. Anlarsın. Ani kullanası kelgende ana kishilarda. Ham mana shunday olboslar kelib chiqqanday. Ham u bizni quvib yerik. Anarga ixtibor etmishgina toyirga kerak bizga bunda. Ham ixtibor etingizali mana. Bunday yerda suda bu tezroq yuri. Hatta. Haydi. Ну давайте, ублюдки, хотите еще? Mana bizning well. Ребята, плохие новости. Я пытался связаться с кем-нибудь, чтобы вытащить вас отсюда, но возникла проблема. В чем дело, Гарланд? Кригер установил электромагнитное поле, блокирующее все передачи вовне. Мой сигнал тоже блокируется. Придется нам это исправить. Очень скоро я вас подберу. Я смогу доставить вас к источнику этого поля. Отсюда есть второй выход. Я жду вас на катере снаружи. Главный комплекс Кригера там неподалеку. Может быть, если подумать, я найду способ накрыть там все. Делай, что хочешь, но как только поле исчезнет, я вас покидаю. Мне за это дерьмо даже не платят. Dürüst aytasың. Bitta dürüst so'zlar söyleysin sen. Doktor Kruger bizning elektromagnet qirri emishdir yasagan. Mana bu bizning doktor Kukeybosh o'zining Kuten qo'rqinchsizlik ostindagina qo'yib atuvchi. Bizni shu magnet qirraning shig'anaga bizning ilm-tani de bitire. Mana bu elektromagnet qirra. Ishik bitiradir u. Eğer de ol bizge şaltırata algan ekan, ol bizning bilan ilmtege shig'ala, ham bizga ilmtani bitire deb aytadi. Bu nindidir logik anglatması bulmagan nindidir bir eybir aytdi bizga. Yarar. Ne aytsa aytar endi, o'yini shulay yasalgan, birimlarni ishlarga kerak. Ham o'zagina nechikda bo'lsa borib jeterga endi buni. Shulay niyatladim. Teki borib jeterga deb. Boshda bir ikki gina seriya yasamoqchi. Shulay qiziqishingina qarorga yasab bo'lam ekan, silab bo'lam ekan butunlay, o'ynab bo'lam ekan bu Far Cry'ni. Chunki men birinchi o'tganda o'tdim qay bir turlarin cheatlar bilan.
İyi. Hamsi dürüst.